Нәбирә Гыйматдинова. Мәхәббәттә гөнаһ бар. Беренче бүлек. Нишләдең? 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 Мин карашымны каләм итеп, тәрәзә пыяласына шушы сорауның җавабын язам. Язам да сызам, язам да сызам. Сыңар кірфек какмаган төнге шәһәргә минем үзгәләнү-бәргәләнүләрем көлке юк исә. Монда меңәрләгән адәм баласы сөеләдер. Меңәрләгән адәм баласы я ярын таба, я югалтадыр. Әнә күпме таш йорт, күпме фатир. Ә Карасуда мин йөрәге зинданга ябылган бердән-бер мәхәббәт тоткыны идем. Ул авылда минем сыман берәү дә гышкыннан тилмермәде. Әллә Ходаем, шуның өчен үчләштеләр микән? Менә ничәнче мәртәбә берәм югары сыйныф кызларының шәүләсен күз алдымнан уздырам. Тик кемгә генә бармак төртсәм дә шикләндерә. Үзем кулларына сукмагач, гөнаһысыннан куркам ди. Әмма кызларның кайсыдыр шырпы сызган бит инде. Хай үз балаларымда якын күргән үсмерләр миңа нинди явызлык белән түләде. Яшь җилкенчәк ни нәрсә аңлыйсың? Бу яратуны үзем ялварып, үзем теләнеп алдыммыни? Барысы да минем ихтыярдан тыш хәл ителде. Мин кырыс язмышымнан разый идем инде. Табигать кануннары буенча соңлаган хисләр белән соңлаган назлар бу елда да мине шитләтеп үтәргә тиеш иде. Авылда җиләк сыман тәмле татлы чибәр сылулар хисапсыз иде. Ләкин әллә капкаларны бутады, әллә күрәчәгем тартты. Мәхәббәт нәкъ минем йөрәгемә шакыды. Сине авылдан сөрделәрме әллә? Алдашырга өйрәнмәдем. Мин коточкыч зур җинаят кылдым. Мин аңнарымны җуеп яраттым. Әмма бу хакта иң якын сердәшләремә дә белгертү юк. Әүвәл үзем ул мәхшәр эчендә өр-яңадан яшәргә тиеш. Әле мин аңкы-минке хәлдә. Барысы да ватылды, уалды. Кыскасы, дөньяларның асты өскә бергә укмашты. Тик аның исеменә генә җил яңгыр тимәде. Аның исеме көтелмәгәндә генә кайдан пәйда булдың соң син, әй егет? Минем сукмагымда ялгыш кына эс салдың әллә? Алай дисәң, адәм баласын язмышлар җитәкләп йөртә. Син минем сукмагымны таптама, син минем юлымда буталма дип кемне битәрли ала? Ә бит минем каядыр ашкынуларым тикмәгә генә булмаган икән. Алда башлар югалтырлык маҗараларга юлыгасың дисәләр, бәлки мин урынымнан да кымшанмас. Үземне 100 кадак белән кәнәфиемә кадаклап куяр идем. Ашкынулар хәерлегә түгел инде ул. Мин 40-40-ка ярылган хатын, бу хакыйкатьне танырга тиеш идем. Ләкин бер төрлелек алҗыткан, тормышта нәрсәдер үзгәртәсе килә иде. Әйе, килә иде. Йөрәк кош сыман каядыр очарга талпынды. Кая? Үзе дә аңламады. Ә үзгәреш кирәк иде. Бүген үк кирәк иде. Югыйсә иртәгә яшәүнең бер мәгънәсе дә, бер кызыгы да калмас төсле. Әмма искеләрне яңартыр өчен, дөресрәге, җимереп ишеп яңадан нигезен өяр өчен сәбәп кенә юк иде. Шушы адымымны соңыннан үкенмәс өчен сәбәп белән ныгытырга тиеш идем мин. Һәм ул үзе маңгае белән төртелде. Иске татар бистәсендә сәнгать үрнәге саналган татар баяның агач йортын калын кесәлеләр бульдозер белән иштергәч, безне 3 гаиләне Казан читенә күчерделәр. Киң такта баскычлардан йөгерә үскән кыз бала өчен шырпы тартмасы хәтлегенә фатирда кысан иде әлбәттә. Җитмәсә, куышым 7нче катта, биектә иде.
Гүя аны бауга бәйләп күк белән җир арасына илгәннәр. Мин ул бүлмәне ничек тә сатып, берәр бистәдән агач йорт бетәйтергә хыялланганда гына, авылдан әтинең апасы Мәүлидә килеп төште. Туп-туры мәктәпкә. Дәрес вакыты иде. Ул нәкъ авылдагы кебек рөхсәтсез нисез генә сыйныф бүлмәсенең ишеген ачты да: "Шүттин Әхмәдулла бай анагы Диләрә мондамы?" диде. Һәм әби патша сыман горур-гына башын югары чөеп, өстәлгә табан теркелдәде. "Бак, иске бистәдәге әбзи ызбасын кая илттегез? Нигә аны туздырдыгыз? 100 яшәрлеге кана. Әбзи төсе юкмыни шулай я?" Сорау арты сорау яудырган туганымны нишләтергә дә белмәдем. Сагынуымны белдереп яратып кочакласам, ул гаепле. Тәртип бозды, дәресемне өзде. Ачулансам, без ике иң якын туганнар 5 былтыр күрешмәгән. Балаларның әкият иленнән ингән ак яулыклы, озын күлмәкле капчыкка исләре дә китмәде. Алар бу тамашаны тиз генә үз файдасына борды. Кемдер кәгазьдән самолет ясап очырды, кемдер кесә телефонын шәрелдәтте, кемдер күршесенең башына китап белән шапылдатты. Мин кызардым, бүртендем һәм көтелмәгән кунакны җитәкләп коридорга чыктым. "Дәрес бара, туган апа. Әз генә көт инде, яме?" "Юк, көтмим", диде карчык кистереп. "Мине дохтырларга жуллаганнар ие. Бүлнис капкасының келәсенә дә орынмадым мона. Шир өстәтеп җирмим кана. Үзеңне бактым, хуп, ызбаң да юк вакыт. Хуш бәпкәш." Туган апаны аяк өсте генә затсам да, ул үпкәләмәс иде. Әмма нәрсәдер мине аңардан аермаска тырыша. Колагыма туктат, туктат дип тын белән өрә иде. "Ашыкма әле, туган апа. Сиңа җитди сүзем бар. Дәрес хәзер тәмамлана ул." Ни гаҗәп, пырдымсыз Мәүлидә әбием карышмады. "Иту аланнарның сабагын җәт кенә очлат" дип боергаш, эскәмиягә чүгәләде. Туганыма нинди мөһим сүз әзерләдем икән? Табышмак. Бу мезгилдә мин ниндидер бер гайри табигый көчнең теләген үтим сыман. Ул үзе аңымда гына яши. Аны реаль дөньяга күчерсәң, эреп таралырга тора. Ләкин мин бик нык хаталана идем. Карчыкның шәһәргә килүе дә, мәктәпкә сугылуы да юкка түгел. Мин әнә шулай күрәчәгемдә тамгаланган иң нечкә кыл, күпергә табан якынлаша идем. Тугани апа фатирымны шатмады. Төне буе ахылдады-ухылдады да, таң аткач иламсырап: "Монда тагын 2 көн йокласам үлем", диде. "Таш капчык ватый, суларга һавасы да юк", диде. Минем талчыккан йөз кыяфәтемә күз сирпеп, ширемне дә билгеләде. "Җәп-җәш башыңнан үлем-үле җөрисең бәпкәш. Дәрт дарманың шышы ташкаласы ураватый", диде. "Якын тирәдәге бистәдә берәр агач йорт сатылыр бәлки", дидем. Мәүлидә карчык ризасыз гына кашларын җыерды. "Нәрсәгә ул йорт сиңа бәпкәш? Анау авылда хан тирмәсе. Апайыңны бүген иртәгә Газраил кунакка дәшмәктә. Бакчамны да, мунчамны да, абзар курамны да, шыл берәмлектән йортын да ай илгәре синең исемгә жаздырттым бәпкәш. Дохтырлар ширең алайдыр, булайдыр дигәч, җәт кенә эшләп аттым кыягызларын. Ланшакка сабак укытырга мәптеге дә өр-жаңа анау." Юк бар, токылдама инде, туган апа. Син таптаза әле", дидем. Әйтерсең 90-ны тутырып, 100-нче яшенә үрмәләгән карчыкка үлем турында кузгатырга иртәрәк әле. "Монау син кайтта, мал-мөлкәтне миннән кабул итеп ал бәпкәш", диде карчык. "Жат нигез түгел. Атаң уйнап үскән йорт.
Туганымны рәнҗетмәс өчен генә ярар дидем. Авыл кичкенәдән үк минем дошманым булды. Җәйге ялларымда шунда булганмас өчен мин кыш айларында ук 1000 хәйлә корам. Әмма әти бердән бер иркә кызын үкертеп елатып, кара суга илтеп ыргыта. Һәм бу әсирлекнең азагы аяк кул сындырулар, баш ярылулар белән тәмамлана иде. Хак, соңыннан табигатьнең матурлыгы күзгә чалына башлагач, җиләкле аланнар, төрле төсләр белән бизәлгән чуар күбәләкләр, алтын сибелгән арыш будай басулары, шишмә буйлары бик сагындыра. Күңел яңадан шул манзара күренешләренең кабатлануын тели. Тик ул теләк булудан ары узмады. Чөнки Карасудан мәңгегә биздергән вакыйганың кайтавазы бөтен истәлек хатирәләрне күмеп ташлады. Нинди гәрлек! Миңа клубтан көн сайын чабата шәпәй малае Илдус тагыла иде. Ничек җөрьәт итте икән? Ничек? Мин абруйлы университет талибәсе, ә ул фермада ат караучы. Алай гынамы? Авылда Илдус егет мыскылы санала. Аңа кызлар исеме белән дә эндәшми. Үзенең алдында ук ат тизәге дип үрти иде. Менә шушы тизәк иң кәттә шәһәр кызына гыйшык тотсын инде, я? Мин аны 1 кудым, 2 кудым, 3 кудым. Бәгыренә кадалырлык иң усал сүзләр белән чәнештем. Фу, синнән ат исе аңкый. Фу, син тирескә буялгансың ахыры. Бөтен урам сасыды. Эй, пычак тел, кисте телде. Ә моңа тизәккә. Бу мыскыллауларны тыңлау рәхәт булды микән? Егет күктәге йолдызларны маңгае белән сүзеп, тик өскә карап елмая гына иде. Шул хәлләрдән соң Карасудан гайрәтем чикте. Авыл дисәләр, ул ат исе сеңгән Илдус кыяфәтендә гәүдәләнеп чиркандыра торган булды. Илдус исәнме, туган апа? Кайсы Илдус? Аның кушаматы ат тизәге иде бугай. Ат икемне сөйлисең икән. Капыл гына авылны ташлады ул олан. Шуннан бер артлы атлары да үлде. Малларны шәпәй малае күк оста караучы юктыр Карасуда. Атка бәпкәч үзгә тәрбия кирәк. Ашатуда, кул йомшаклыгы да. Туганымны авылына заткач, атның үнкен аңгырайып йөрдем. Аның исән килеш йортын миңа яздыртуы башыма сыймый иде. Менә сиңа мәзәк карчык. Сеңлесен Карасуга кайтып яшәр дип өметләнәм икән. Бүгенге авыл нинди икән ул? Шәһәр сәгать саен үзгәрә. Ә Карасуда нинди яңалыклар бар? Мәктәбе зурмы? Укучы балалар ничәү? Ниһаять, Мәүлидә апамны табиблар нәрсә дип Газраил белән өркетә. Бу бәйләнчек уйлардан котылу юк иде. Бер көнне ялымда сәяхәткә киттем. Автобус Карасу уртасында туктаса да, басу кырыенда ук төшәсе иттем. Сап-сары будай кыры мичтә пешкән күмәчне хәтерләтә. Сабагыннан тотып бер башакның учыма игән идем. Яңгыр тамчылары кебек бөртекләре чәчрәде. Авыл башында йоны сирәкләнгән карт кына эт каршы алды. Һәм койрыгын моңсу салындырып, артымнан иярде. Беренче урам тып-тын иде. Нигәдер ул миңа бик киң күренде. Элек тар иде. Без бала-чага качышлы уйнаганда аңа сыймыйча язгы ташкын төсле басуга җәелә идек. Эт белән култыклашып туганымның капка төбенә җиттек. Ул хуҗа сыман алгы тәпиләре белән капканы этте. Карчык тыштан ялды ишеген тоткасы шымарып беткән кәкре таягы белән терәткән иде. Авылда иң ышанычлы йозак. Эт моңсу койрыгын 2-3 мәртәбә булгагач, эшем эшләнде дигәндәй буе белән җиргә сузылды. Ишек алдында билдән үлән үскән. Эй, исәрдә инде мин. Шунда ятып туп кебек тәгәрисем килә.
Сиздермичә генә балачак җанымны кытыклый. Авылны яратмаган идем шул. Юнсыз Илдус, нигез аткан ул, әнә үзе дә шәһәргә лакканды. Кинәт гармун күрегән гырашкандай капка шыгырдады. Үлән арасында шыкырдашкан шикерткәләргә ачуланып, әле бер, әле икенче колагын шомырайткан эт нигәдер өрмәде. Иренеп кенә күзен ачты да кире йомды. Галушларын шыштыр-шыштыр сөйрәтеп ишек алдына кергән карчыкны мин танымадым. Ул карашкы кебек әкәмәт кыяфәттә иде. Таяк төсле ябык гәүдәле, баш түбәсенә бу ябыклыгын тагын да купайтып, каз оясы хәтле бүрек чәпәлгән. Карчык миннән ятсынмады. Хәтта исемем белән эндәшеп, кырыган агач ботакларына охшаган бармакларын ушыма сунды. Арыма диләр әбәпкәш. Мәйтәм, ак тырнак басуга табан теркелдәде. Кыз кайта, мәйтәм. Күршекәем этенә кушып калдырды инде сине каршыларга, ватый. Әби нәк туганым кебек көйләп җырлап сөйли иде. Азбагавыз диләр әбәпкәш. Әмма әрбер урынында. Күршекәемнең җыртындагы чүбүләненә дә тимәделәр. Аның рухыннан курыкты җәрҗилкенчәк, ватый. Таякка үрелгән кулымны куырдылармыни? Әллә нишләдем? Әллә... Туганы апа... Әллә... Дидем дә, хәлсезләнеп җиргә чүмәштем. Карчык агач бармаклары белән аркамнан сыйпады. Үләргә жаткан төшеннән капыл торып калага җигерде мәрхүмә. Диләр әбәпкәш нәзлим дир, васыятымны әйтәм дир. Шуннан кайтты да Әҗәлетдингә тапшырылды, ватый. Урынын җәннәттә әйләсен Ходай. Яхшы кеше. Кая әбәпкәш, син мине төсмерләдеңме соң? Сәрбиназ әпкәең мин, уң жак күршегез. Минем пич ташында тәгәрәткән кәлҗимәләремне жаратадырың син. Хәзер газ дигән әкәмәт бездә әбәпкәш. Андайын кәлҗиләр юк. Газраил, Туганы апа, Сәрбиназ әпкәй кәлҗимә, барысы да башымда буталды. Минем ике кулым гына түгел, йөрәгем дә пешә иде. Исән чагында карт апам белән туганлык җепләрен ялгап, аралашып күрешеп яшәмәдем мин. Шуңа күрә аның үлеме дә тетрәндермәскә тиеш кебек иде. Ә нигәдер алай булып чыкмады. Бу хәбәрдән эчем тышым йылый иде. Ой, Туганы апа, Туганы апа. Мин хәзер генә үземнең дөм ятим икәнемне аңладым. Үзем белән бергә яралган кимчелегемнән дә хурландым. Мин таш курчак. Миндә хис тә, наз да, җылы да юк. Ират халкы күрәсең, шуларны сизеп миннән тайшынадыр. Кичер, Туганы апа. Кичер, бәгърем. Түбәсенә казыясы чәпәгән карчык юатмады. Эй Алла, дия. Ботак бармаклары белән җилкәмнән сыпыргалагач, капкага юнәлде. Ул нәрсәдер әйтте бугай. Тик аның соңгы сүзе генә колакка бәрелде. Әпкәше вафатыннан шат актырнак ашамый бәпкәш. Юлда капкалармын дип, сумкама тавык казылыгы төреп тыккан идем. Күчтәнәшемне этнең савытына ташладым. Бичара, ят ризыкны нәмәде. Иснәде дә борыны кытыкланып 3 тапкыр төшкерде. Хуҗабикәсе белән бергә картайган хайван да дөньядан туйган. Ул да үләргә җыена кебек. Ә хәзер эт ялгызлыгымны бүлешердәй бердән бер җан иясе иде. Актырнакка җүнлерәк әйбер ашатырга кирәк. Ничектер шушы уй хәсрәтемне кысрыклап күңелемә уялады.
Йомшарган гәүдәмне сөйрәп өйгә кердем. Монда бөтенесе дә элеккечә иде. Дивар кырыенда күпертелгән мендәрләр өелгән сиртмәле тимер карават, тәрәзә буенда шакмаклы ашъяулык җәелгән өстәл. Тирәсенә аллы-гөлле корама чүпрәкләрдән тегелгән япмалы урындыклар. Туган апа иртән үк утын ягып, утлы күмерендә коймак чырлаткан ак мич кенә сүтелгән. Эре чәчәкле чаршаулар да асылмалы болын төсле. Ишек башында борынга ятыл көрси. Җеннәрне куа дия иде туган апа. Тәрәзәләре урамга баккан алгы бүлемтектә һәммәсе дә бала чагымның шаһитлары иде. Дивардагы агач рамнарда минем газизләремнең сурәте. Бабай белән әби, әти белән әни, һәм иң азакта мин, иркә кызчык. Мин елыйм, ә алар су тамчылары бөркегәндәй җем-җем итә. Туган апа исәндер кебек. Олы тауда кәҗәсенә үлән чимшендерәдер кебек. Мөгъҗизага өметләнгәндәй, суыткычның ишеген тарттым. Чынлап та, таш савытта тум-тулы кәҗә сөте иде. Өстендә сап-сары каймак. Мин аны актырнакка чыгарып салдым. Ялмаштырды да борынын янә җиргә төртте. Аның кайгысы минем белән чагыштырганда 100 өлеш куәтлерәк иде. Мин моңарчы туган апасыз гына яшәдем. Ходай кушса тагын яшәрмен. Ә хайван, хуҗасына тугры хайван нишләр? Һәм мин аны хәзер кая куйым? Сәрбиназ карчыкның капкасына бәйлимме? Йорт васият ителгән дип бу авылда кем төпләнә әле? Туганымның ызбасын сатсам хуш, сатмасам барыбер хуш. Кичер инде апам, кичер. Мин үз уйларымда үзем үк шәбәләнеп беттем бугай. Ә мәрхүмәнең хуҗалыгына тел теш тидерерлек түгел. Ул төзек бөтен иде. Һәр почмактан шул бала чагым чыркылдап көлә сыман. Әмма хатирәләрнең гел башына сугам. Бергә уйнап үскән кызлар, малайлар, һәм ниһаять ат исе аңкыган Илдус миндә, шәһәр иркәсендә барыбер сагыну хисләре уятмас шикелле. Әллә нинди идем шул мин. Әллә нинди сәер зат идем. Кичкырын Сәрбиназ карчык хәл белеште. Ә иртән төне буе йокламаган мин бичараны эт һау-һаулап уятты. Башта кайда икәнемне төшенмәдем. Кичәге маҗараларны хәтердән сөрткәндәй, бер мизгелгә онытып тордым. Мин авылда. Мин туган апа инде. Капкада исә кеше бар. Халатымны гына киеп булдырга чыктым. Ниндидер хатын эттән үркеп баганага йылышкан иде. Тиби ул, кирегез дидем иртәнге салкынча һавадан иснәнеп. Тик менә туган апа юк бит инде. Ә минем синдә иде йомыш диләре. Хатын эткә кырын карый-карый булдырга менде. Үз итеп эндәшәм, ачуланма берүк. Мәүлидә абыстай сине зирә ярата иде. Кара суга укытырга кайта бәпкәшем, урын әзерлә дип тинтерәтте соңгы көннәрдә. Рәхим ит, бездә вакансия. Юк, мин әрсез кунакны ярты сүздән бүләргә ашыктым. Минем авыл мәктәбендә укытасым юк. Әллә сез мәктәп директорымы? Үзе идем шул, Сәүия мин. Җәйге лагерьның җитәкчесе кичә генә вакытыннан алдарак бәбиләде. Аңа алмашка укытучы кирәк иде. Директор хатынның тел төбе аңлашылды. Мин тагын юк дидем. Бу иртәдә минем ише кәефсез бикәгә юк сүзе бик ошый иде. Лагерь урман аланында, зирә матур җирдә, янәшәдә генә күл. Ярдәмгә физкультура укытучысы белән рәсемнеке була. Хәт 3 көнгә. 3 көн. Әле мин авыл белән исәп-хисап ясый бераз тоткарланырмын бугай. Ничәнче сыйныф?
10-чылар, диде шатланып. Гел кызлар гына, 18-дә. Оланда куныштан билгеле. Рәхмәт, Диләрә. Шәйләгә җыенып мәктәпкә килерсең. Әйе. Мин әллә нинди сәер зат идем шул. Башта юк дип кәкрәйдем дә, аннары кинәт кенә турайдым. Өстәвенә мин явыз да идем. Мәктәп директорына изгелек эшлим дип түгел. Туган апамның рухыннан уялып кына ризалаштым. Йортымда 3 көндә яшәмәде дияр. Таш каласына сыптырды дияр. Ә миңа мәңгелекнең үзе кебек тоелган ул сәгатьләрне ничек тә үткәрәсе иде. Сумка төбенә ни барысы тарак, яулык ише вакыт ягыргыттым да, урманда кем куна ди. Мәктәпкә юнәлдем. Ә анда автобуска төялгән үсмер кызлар мине көтә иде. Сөенеченнән балкыган мәктәп директоры ерактан ук кычкырып исәнләште. Саумы, Диләрә Әлләкимовна, әтиеңнең исемен оныттым. Әсәдулловна. Сәвия автобусның ярым ябык ишеген 2 якка каерды. Балалар, 3 секунд тынлык. Яңа укытучыгыз белән таныштырам. Диләрә Әсәдулловна сезгә дин сабаклары өйрәткән Мәүлидә абыстайның сеңлесе. Ул вакытлыча Наилә апагызны алмаштырыр. Менә сиңа яңалык. Тик тормас туган апа балалар да укыткан. Мин кызларга елмайдым. Елмаюым ихлас иде. Гомеремне яртылаш кыскартсалар да, балалар ярата идем. Алар шәһәрдә дә, авылда да бер. Кузгалабыз дигәндә генә автобуска шикерткә сыман яшь кенә туташ сикерде. Аның матур йөзе зәһәрләнеп кыйшайган иде. Ул сыбызгы сызгырткан әче тавыш белән чинап шоферга акырды. Нишләп мине көтмисең, тинтәк? Авызын учы белән томалап кыйкылдашкан кыз кыркынга да эләкте. Сез ыржаймагыз, урмандагы ширки курбаннары. Бәлки ул юл буе тел тегермәнен әйләндерер. Һәр хәлдә аның ачу ташы тиз генә суынырга охшамаган иде. Туташ ят кешене шәйләде һәм идәндәге төргәкләргә абына сөртенә, янымдагы буш урынга килеп тә утырды. Син яңа укытучымы әллә? Юк, иске. Бу шикерткәне үртәп, гел киресен сөйләргә әзерләндем. 20 ел мәктәптә укытканнан соң яңартмадылар әле. Мин Гаян Наиловна. Диләрә, без бер-беребезне бәяләп үлчәп күзгә күз караштык. Әгәр мин 18-19да кияүгә чыгып бала тапсам, мөгаен бүген кызым шушы тел тегермәне яшендә булыр иде. Күңелемнән әнә шундый уй йөгереп үтте. Ә Гаянның бөтен йөзенә мин синнән яшь дигән масаю җәелгән иде. Шу, ышынып болытка үрелмә, кызый. Гомер агачында талпынган соңгы сары яфракның да үз матурлыгы бар. Мин үткән елда гына институт тәмамладым. Свежий белемле, диде Гаян тагын бер өстенлеген сиздереп. Карасуны 4 тарафтан да урман чылгаган. Без эт төшкергән арада турыдан гына А пунктына барып җитәргә тиеш идек. Ә юл офыкларны 3 кат әйләнгәндәй ялыктыргыч озын иде. Ниһаять автобус керле куакларны маңгае белән сүзә-сүзә эчкә керде һәм байлыгын зур гына аланга бушатты. Кызлар чебешләр сыман җиргә сибелде. Мин әле төп вазифамны аңлап бетермәйдем. Кем мин? Кайда мин? Шунысы гаҗәп. Аңлау дәрәҗәмдә түбән иде. Әгәр артымнан этсәләр барырмын, этмәсәләр шып туктармын кебек. Гаян шыркылды кызларны бер сафка тезеп, тыштан от абзарына охшаган бинага табан кумакчы иде. Уйнасыннар, ирекләрен шикләмә дидем. Бу минем әз генә үз вазифамны үтәргә маташуым иде. Мәйлең, син җитәкче укытучы. Берәр этлек эшләсәләр, әтиәниләренә үзең җавап бирәсең. Алдан ук кисәтәм, бел. Алан таныш түгел иде. Мин монда бала чагымны хәтерләткән бер генә чәчәктә, бер генә үлән дә күрмәдем. Аннан күңел күземдә сукрайган иде. Авызын турсайткан Гаян абзарга йөгерде. Кызлар чыршуына күмелгән аланда ул бөтенләй артык иде.
Битарафлык шире йыктырсам да, желкәмә ударган йөктән котылу юк шул. Иртәгәсе көннән үк ял тәртибен төзергә кирәк. Бу яшь җилкенчәккә мин кайсы ягым белән кызыклы була алам икән? Әллә алар яшенә кайтып төшимме? Яшьлегемнән мине ни барысы паспортыма язылган еллар гына айыра. Күңел һаман да 17-дә. Тән картайса да, жан картаймый икән. Уйлана әкрен генә бинага таба атладым. Шаттан борылганда дәү генә аю белән бәрелештек. Әйе, кыска җиңле йонлач футболка кигән егет нәкъ аю иде. Ул минем юлымны каплап, култык астына кыстырган тубын кулында сикертергә тотынды. Мөгаен аңа әдәп кагыйдәләрен өйрәтмәгәннәр иде. Кинәт урман хуҗасы шаркылдап көлеп җибәрде. Артырга дисәң Гаянга куш, безгә җитәкче итеп Казан әбисен билгеләделәр ди. Моның кайтышы әби инде, матур апа иш бу. Мин бер сүз дә дәшмәдем. Мондый әдәпсез егетләр Казан урамнарында да сирәк очрый иде. Аю кинәт җитдиләнеп китте. Гафу итегез, үпкәләмәдегезме? Диде. Мин һаман саңгырау идем. Егетне бөтенләй ишетмәмешкә салыштым. Әмма зәңгәргә буялган ишек тоткасына үрелгәндә, капыл гына артыма борылдым. Нигә? Белсәм икән. Егет тә урыныннан кузгалмаган. Күзләре белән мине озата иде. Лагерь бинасы тыштан гына килбәтсез котсыз икән. Эше бик матур. Һәр бүлмә нарат такта белән каймаланган иде. Безнең Кара суда туып үскән бай Ишмәкәр Исмәгыйль шәһәрдә бузылган кәбестә күчәне өчен төзеткән иде моны, диде Гаян. Җәй сайын хулиган малайны шушында кайтаралар иде. 2 тән сакчысы белән тәрбиялиләр имеш. Хәзер хулиган институтта укый инде. Төзәлгән ди ахрысы. Шуннан соң Исмәгыйль йортны мәктәпкә бүләк итте. Лагерьнең спонсоры да ул. Син Рауил Сәйдашевичны күрдеңме? Физкультура укытучысына? Юк. Телем я сөйләми, я алдаша. Күрсәң, үләсең. Шундый чибәр егет. Күрше авылдан. Бездә 2нче ел туп типтерә. Миңа ни Рауил, ни агач. Кайсы бүлмәгә урнашыйм, Гаян? Залда 18 карават, анда кызлар йоклый. Ә синең куыш иң соңгысы. Рауил белән безнеке янәшә, яме? Төнлә тәрәзәдән кирип урман пәриләре кытыклар дисеңме ни? Егет бик мут, төнлә кызларны капшамасын дим. Салам сыракларның да күзе геле Рауилдә. Әнә кара. Кыз тәрәзә пәрдәсенең бер читен күтәреп урамга ымлады. Рауил тегеләрне туп уйната. Кара, аңа юри ишкыналар, канатсыз чибешләр. Әнә теге кулга буйлы сикергәк, безнең директорның кызы. Кияү инде. Кызына өйләндертә дә урынына куйдырта. Ә үзе өйдән генә безгә фәрман очыртып ята. Тик менә кызы бака төсле, җәлпәк битле, җәлпәк борынлы. Рауилның бәхет савытында шылдырарлык алтын тәңкә түгел. Гайбәт сөйләгән дә, тыңлаган да икесе тиң гөнаһлы дияр иде туганы апа. Аның хикмәтле сүзләре ничек исемә төште соң әле? Кызларны җыеп килегез, Гаян Наиловна. Күрешик, танышыйк. Төркем белән таныштым билгеле. Ләкин бер нинди ачышта ясамадым. Бу кызлар да миллионлаган яшьтәшләре кебек үк көлә, хыяллана. Аларның тәү мәртәбә сөю газабының тамчысын татыган. Һәм җавапсыз мәхәббәттән канатларын өттөреп, шуны зур фаҗигага санаган иләс чаклары иде. Рауил чынлап та егет солтаны. Һәм ул урманда бердән-бер. Әлбәттә, башы 2 булса гына мәктәп укучылары белән шаярыр. Шүлмәкче малайын алдан ук кыйнаган кебек, мин дә яшь укытучыны кисәтергә уйладым. Тик колак борырга һич җай юк. Гаян гел егет тирәсендә бетерелә. Ә мин һич кенә дә 3нче кешенең кулына агач кашык тоттырып, гайбәт боткасын ташыта-ташыта булгаттырырга исәбем юк.
Кояш нуры мәтәлчек аткан аланда сәлә генә эңгер таралды. Кич якынлашты. Урманда кунмаска дигән кирелегем көчле иде. Гоянга кызларны тапшырып, җәяү генә авылга җилдердем. 4-5 чакрымдагы Карасу шәһәр тукталышлары белән исәпләгәндә кул сузымында гына иде. Урман авызында артымнан кызыл машина куып җитте. Утырыгыз, үзем илтәм. Рульдә Рауил иде. Нигәдер миңа ачу ташкыны китереп сукты. Чырайымны сытып, лагердан читтә йөрергә сиңа кем рөхсәт итте, дидем. Син анда сакчыда егет. Әйтерсең тирә-якта баш кисәрләр мыжлаган. Әйтерсең алар менә аландагы кызларга ябырылачак иде. Борчылмагыз, бездә бик тыныч. Җил дә исми, яфрак та селкенми, диде егет көлемсерәп. Я, утырыгыз инде. 5 минутта илтәм дә лагерга кайтам бит инде. Гоян авылда кунасыз диимеш. Ялындыру мәгънәсезлек иде. Синең турында кайгыртканда кирпе сыман энәләреңне тырпайту килешми ул. Аннары егетнең һаман колагына киртләнмәгән иде. Дустым, әгәр дә мәгәр лагерда кыз-кыркын белән кити-кити уйнасаң, үзеңә үпкәлә. Ничек аңларга инде моны? Рауил уң кулын рульдән бушатты. Машина тәгәрмәче эре генә гырдага бәрелде. Туры мәгънәсендә аңла. Мин артык каты бәгырли идем бугай. Кем яманатымны сатты икән? Карасуда бер генә хатын кызга да нәфисләнгән юк иде. Инде дә чәчби кызларны әйтсәгез, пешмәгән эш алмайчалар. Тешләсәң үтең сытылыр. Миңа беләсезме, кемнәр ошый? Егетнең күзләре шүлмәктән май ялаган мәченекедәй ялтырады. Сезнең кебек өлгергән җимеш тәмледер ул. Бәлки бүген төнлә күрешербез багалмасы, Шунда мин үз-үземне тыя алмадым. Егетнең яңак төбенә кундырдым. Гомеремдә чебенгә дә сукмаган кулымның сөяге шатнады кебек. Машинадан ничек чыгып, ничек иемә кайтканымны томандай гына хәтерлим. Нәрсә булды соң, я? Элек тә ир-ат авызыннан әллә нинди тәкъдимнәр ишетә идем ласа. Кайберләреннән көлеп, кулак яныннан гына шудырдым. Кайберләренә үртәлеп еладым. Мин дә фәрештә түгел. Мин дә әдәмнәр төсле хаталар һәм ялгышлар җыелмасы идем. Ләкин бу егет актыгының миңа ымсынырга бер нинди хакы да юк иде. Чөнки ул яшь иде. Шуңа күрә миндә җиннәр йөрмә кузгатты. Ул яшь иде шул. Яшь иде. Директорга вәгъдә ителгән 3 көнемнең берсе әнә шулай үртәлә гәрләнә гамәлдән сызылды. Төнлә тәрәзәдән бер көлгән ай яктысыннан сискәнеп уянгач, әлеге күренешне яңадан җанландырып, үземне сыек чыбык белән чыбыкларга керештем. Ай, Диләрә, ник аңа кизәнеп суктың? Кыргый син, кыргый. Әмма ишек алдындагы иске кыйыдан бер чиләк су тартып өстемә куйгач, үкенүләрем су белән җиргә сеңде. Әле бу башы гына, әле уртасын һәм азагын көт. Мондый ярсыз егетләрдән уят җәяү кача. Ул сине адым сайын аш күзләре белән ашар. Ә соңыннан шәхси фронттагы җиңүләре хакында лыгырдап дусларына мактаныр. Я Аллам, мин шамадан тыш күпертәм бугай. Хатын-кыз тарафыннан кире кагылган, өнәлмәгән ир икенче мәртәбә телендә сандугач биетер микән? Иртәгәсен мин көн озын балалар белән кайнаштым. Без үләннәрнең дәвалау серен өйрәнә-өйрәнә урман айкап хәлдән тайдык. Гаян башыма авырта дип бүлмәсендә китап укыды. Рауил Сәйдәшевич ердән куылган яралы бүредә ерактан гына тыңлап күзәтеп йөрде. Тамак ялгарга утыргач та яныбызга килмәде. Кич белән халык арып караватка егылгач, өс башымны алыштырдым да шыпырт кына куаклыкка чумдым. Уч төбенә сыярлык түгәрәк көзге сыман шума күл көндез күз очыма эләккән иде.
Нинди мөгъжиза, я. Табигатьнең илаһилыгы рәссам тукымаларында гына чагыла дип уйлаган шәһәр кешесе бигрәк бәхетсез икән. Бу үләннәр, бу чәчәкләр һәм йөзендә нәни генә дулкында тибрәлмәгән күл ничек шул шаукымга сыйсын ди. Су ләззәтен тоярга ашыккан тәнемне юри кымырҗытып, әкрен генә чишендем. Ни гаҗәп. Моңарчы мыжык карт төсле мыгырданган мин бу мәлдә шушы хәләтемнән канәгать идем. Тынлык белән без икәүдән икәү генә идек. Ләкин күлне иңләп буйлап рәхәтләнеп йөзәм дигәндә генә кемдер «Эшкә үк кермә» диде. Гүя тынлык үзе эндәшә иде. Мин ирексездән су төбенә чүмәштем. Ярда биленә таянып Рауил басып тора иде. «Йөзәргә ярый, эшкә генә кермә», диде егет бала чаганы кисәткәндәй. Әмма миндә кыйыну дәрте сүрелгән иде инде. «Нишләп мине зәрлеклисең, акылсыз?» Тавышым дулкынга әверелеп күл өстенә җәелде. «Кем акылсыздыр бит әле монда?» Җавап та дөрфа иде. Бөтенләй таныш булмаган күлгә акыллы кеше аягын да тыкмый. Уртада аста салкын чишмә бетерелә. Шунда батсаң, дөнья белән хушлаштым дип сана. Камышларга киселә-киселә ашык-пышык киендем. Озын толымнарымнан чупыр-чупыр су акты. Әле миңа дөнья белән хушлашырга иртәрәк иде. Горурлыгымны җиңеп, «Рәхмәт, егет», дидем. Рауил җилкәсе белән борылган иде. Кинәт ул ниндидер бер тәвәккәллек белән каршыма атлады. «Диләрә!» Юк, бу кичәге ятсызлыкның дәвамы иде. Нинди Диләрә? Ичмасам кызлар кебек апа дисә икән. Мин сине чишенгән килештә күрдем бит, Диләрә. Юри килмәдем бит артыңнан. Суга батмасын дип борчылып килдем. Буйсыныңда сылу икән синең. Мә, ятсыз дип, икенче яңагыма да суг инде. Егет алдыма тезләнеп, башын миңа табан янтайтты. Бер-беребезнең карашында йотылдык. Үземдә сихерләнгәндәй аңа табан авыша башладым. Менә билемнән уратырга җыенгандай, көрәктәй зур кулларын өскә күтәрде. Әз генә алга талпынсам, егет дулкын сыман кочагына суырып алачак иде. Томаланган аңым көчкә ачылды. Нишлим мин, я? Бер юлы йөзәрләгән балкырты чактымыни. Кадала чәнчелә лагерга йөгердем. Ирдән айрылганнан бирле берәүдән дә үптермәгән иреннәрем бизгәк суккандай дерелди. Аяк-кулларым калтырый иде. Юрганымны башымнан ук бөркәнеп яткан идем. Бер пештем, бер туңдым. Аннан торып арлы-бирле бүлмәдә йөрендем. Җаным дуфан иде. Аны бастырырлык көч тапмагач, бу хәләтемнән хурланып, тыптын гына еладым. Якым инде мин хәзер. Башта тузан бөртегедә очырмагыз. Мин ак болыт дип кабарындым, күперендем дә. Соңыннан алдыма тезләнгәч, егетнең карашыннан җибедем. Ә ул яшь төлке тәҗрибәле иде. Йомшаруымны сизде. Аңа шул гына кирәк тә. Менә иртәгә әрсезләнеп тагын сүздән бау ишәр. Егет аучы. Кинәт кенә табышына сикерми. Аның эзенә баса-баса зәрлекләп тәм таба. Ә мин корбан идем. И бер катлы җан. Башка хатын-кызлар кебек җиңел генә каптырам дип хыялланам икән. Тәрәзә төбендә машина кычкыртты. Пәрдәнең читен генә тәреп тышка карадым. Рауил тәгәрмәчләренә типкәли, машина тирәсендә бөтерелә иде. Йөз кыяфәтендә, атлап йөрешләрендә җиңүчеләргә хас тантана. Имеш, мин аңа утырам да,
Ул очыртып кына авылга илтә. Ә мин бүлмәмдә бикләндем. Моннан соң ялгыз калырга ярамас. Моннан соң такылдап туйдырса да, Гаянны янымнан җибәрмәскә кирәк. Кызык фикер. Ә нигә мин ялгыз калмаска тиеш әле? Кемнән куркам мин? Кемнән? Шушы егет кисәгеннәнме? Кулыңны шаярып утка тыкмасаң, беркем дә мәҗбүр итми. Димәк, бердән бер куркыныч зат, ул мин үзем идем. Төнлә тәшек ишеккә чирттеләр. Лагерь изрәп йоклый иде. Аяк очларында гына басып ишеккә килдем дә, сулышымны эчкә кысып тыңландым. Кем анда дип сорау, егетнең әрсезлеген хуплау билгесе иде. Дәшмәгән очракта өстенлек миндә калачак. Ә ул тагын чиртергә базмады. Таң минем өчен атса да атты, атмаса да атты. Икенче көнне Рауил эш планын күрсәткән булып колагыма пышылдады. Нишләп әрекмән төбенә посасың багылмасы? Мин сезнең халыкның психологиясын шәп өйрәндем. Сездә түземлелек чамалы. Әйдә аулакта күрешик инде. Мин бу тәкъдимне колак читенә дә элмәдем. Планыгыз әйбәт, дидем. Һәм Гаянны чакырдым. Экскурсияга син дә барасың, Гаян Наиловна. Ә Рауил Сайдашевич нишли? Кыз чырайы караңгыланган егеткә ымлады. Ул бүген лагерда кизү, дидем. Баш авыртам әллә? Әйе, Рауил Сайдашевич күптән сырхау. Ширенә дәва да юк ахрысы. Бусын егет ишетсен өчен кычкырып әйттем. Ул ишетте һәм миңа сәерсенеп карап куйды. Баягына масаюдан дөньяга җәелгән егет ник көләсең дип рәнҗиде. Шуннан соң Рауил көн озын күзгә башка чалынмады. Кич кырын Гаян бүлмәгә ирле хатынлы ике ят кеше алып керде. Рауил Сайдашевичның апасы белән җизнәсе ат җигеп килгәннәр, дип хыйкылдады кыз. Энекәшләрен эзлиләр кыскасы. Рауил кайда? Чәч бөртекләремә кадәр кызарды бугай. Аныкы кайда? Аныкы айда? Машинасы да юк, диде Гаян җилкәсен сикертеп. Соң ул бит җигет кеше. Күрше авылда кызлар аулыйдыр. Хатын кызы исенәмичә яши алмый бит инде сезнең азгын энекәшегез Суфия апа. Ул андый түгел, диде хатын уңайсызланып. Миңа җитәкче белән икәүдән икәү генә сөйләшәсе иде. Ислам, син дә чыгып тор әле. Гаян иркәм, ачуланма, син дә яме? Суфиядә Рауил чалымнары бар иде. Хатын япмасын кайтарып, карават читенә утырды. Мин Мәүлидә абыстайдан эшкертәем. Әбиеңнең сулышы шифалые. Синдә дә андый сәләт юктыр, диләре. Сез миңа былтыргы танышым кебек эндәшәсез, Суфия. Без беренче тапкыр очрашабыз бугай. Гаепләмә, безнең гел авылча инде. Оннан хатын да үз алдына кызара иде. Син бит Рауилнең теге чактагы төнге кошларының берседер. Урманга ул чакыргандыр инде сине. Нинди төнге кошы? Сез якынлыгыгызны яшерәсездер инде. Диләре, зинһар энемне аздырма. Өйләнмичә картая бит инде шул галәмәт себерелеп. Үз тиңе кирәк бит инде аңа. Әни кайгыдан тагын урын өстенә егылды. Бу хатын бутала иде. Һич шиксез Карасуда Диләрә исемле тагын бер адашым яшидер. Һәм Рауилнең апасы аның белән гапләшәм дип ялгышадыр. Сезгә икенче Диләрә кирәк, авылдагысы, дидем. Мине җүләр димәгез. Мин танып сөйләшәм. Рауилнең апасы еларга ук тотынды. Мәүлидә абыстай бик йомшак күңелле. Син дә бәхетсез кешеләрне кызганасыңдыр дип уйладым. Начар нәсел баласы түгел, дидем.
Әни авыру бит безнең. Бәлки 3-4 атнадан яқты дөньялар белән бәхилләшер. Шул гомерендә дә энекәш аны тәмухутларында яндыра. Исән вакытында өйләндереп, карчыкны сөендермәкче идек. Ә ул әнә һаман иске гадәтен куа икән. Хәерсез. 2 ел гына тәнәфес ясады да. Хатынның өтек-төтек сүзләреннән шул мәгълүм иде. Мин яшь егетне аздыру нияте белән Карасуга кайткан юнсез Диләрә икән. Элек тә без аның белән мәхәббәт пешергән икән. Егеткә өйләнергә кирәк, ә мин әлеге дә баягы юнсез Диләрә аны бәйдән ычкындырмыйм икән. Күңелемә җирәнү сыман бер хис тулды. Суфия күз яшен сөртә. Ә битендә буй-буй кара эс сызыла. Күрәсең, ул бәрәңге чүпләгән җиреннән капыл гына торып урманга йөгергән. Ә безне 2 көн эчендә кемдер фаш иткән. Һәм Рауилнең туганнарына шылтыраткан иде. Кем? Гаянда кесә телефоны бар. Директор кызы да муенына бау белән элемтә аскан. Аш бүлмәсендә дә телефон. Пешекче кыз белән мин әллә ни аралашмыйм. Ул Гаян карамагында. Мин уны алар бергәләп төзи. Кайсысына шик белдерим. Ләкин монысы баш ватарлык табышмак бәлә түгел әле. Кызык. Рауил нинди төнге кошлар аулаган. Ул мин сезнең халыкның психологиясын шәп өйрәндем дигәч, мин нишләп сагаймадым икән? Суфия, яшермә. Барысын да сөйлә. Ишекне ныграк тартып яптым. Хатын шешенгән күзләрен тасырайтты. Сиңа караганда мин күбрәк беләм дисең мәллә Диләрә. Казанда соңгы курсларда укыганда 3 бүлмәдәш егете белән энекәш үзләреннән олы бай хатыннарга гыйшык хезмәтенә ялланган. Бригада оештырган алар. Заказлар яңгыр төсле яуган. Укуын көчкә-мөчкә ялгап чыкты шир бит. Төнлә эштә, көндез арып йоклый иде җизнәсе. Ислам бит Казанга командировкага баргач энекәштә куна иде. Түләвен яхшы түләдегез Диләрә. Кичәге студент авылга яңа машина белән кайтты. Энегезнең шөгылендә минем бер катнашымда юк, Суфия. Мәүлидә бекәем рухы белән ант итәм. Мәрхүмәне кузгатып әлбәттә гөнаһ кылдым. Нигә акланам? Нигә? Хатын әллә нишләде. Кара буй белән чуарланган йөзенә курку бәрде. Бер нинди сөяркәләр асырамадым дип 100 кат тәкрарласам да, ул ышанмас иде. Ә монда бер исем хөкемдар сыман бөтенесенә дә нукта куйды. Суфия тагын илаулап елады. Ой, Аллам! Нахакка сине каргыйм икәнлә. Гайбәткә буялдым, я Аллам! Иманлы нәсел баласы акча түләп җигет җиләннән сидертәмени, тузга язмаганны. Кичер Диләрә, кичер. Зинһар Гаянга серемне тишмә. Рауилнең маҗараларын күңелеңә биклә, зинһар. Бу хатынга үпкәләмәдем. Гомер буе агыт бәләсен кара эткә сылтыйлар. Мин дөньяның сәер хәлләренә күптән әзер идем. Миңа мондый ачышлар, гәрчә беренче мәртәбә ишетсәм дә, яңалык түгел. Мөгаен, андый чакларда җан шәрифләрем бик карт дәрвиш кыяфәтендә яшәешнең үзгә бер үлчәменә күчәдер. Алайса, нигә миңа кинәт кенә авырсың әле? Нигә? Гаҗәп бит, әйеме? Ниндидер Суфия елый, ниндидер Рауил бай хатыннар белән чуала. Шуннан, нишләп мин ятлар кулындагы ташны кичәнә-кичәнә тиямә? Ватылсын, уалсын, аларга җиңел булсын имеш. Кинәт кенә җанымдагы авырлыкны читкә чөеп аттым. Һәм диварга кадакланган озынча көзге каршында әйләнә тулгана башладым. Әйе, минем буйсыным зифа. Әйе, билләрем нечкә.
Әйе, мин иң матур бакчаның иң сусыл алмасы. Күзләремдә нур да сүнмәгән. Тере ут шәширәп яна. Маңгаемда ике хыянәтче җыерчык кына без дип шәрран яра иде. Әгәр алар дөньяга каш җыерып караганга күрә тирәнәйгән дисәң, мин әле яшь идем. Бик яшь идем. Әнә шулай үз-үземне юаттым, җылыттым. Тик бу уйны күпме генә күңелемнән кусам да, ул барыбер кырмавыкта ябышачак иде. Димәк, Рауил мине акчалы шәһәр бикәсе дип уйлаган һәм тасма телләнеп яуларга теләгән. Димәк, ул Юрий гашыйк булып кылана. Минем өчен бу бик зур кимсетү иде. Ул хәсрәт ачуы кайда икән? Шуның битенә бәреп әйтәсе иде. Мин дуамалланып әздән генә аны эзләп китмәдем. Мондый юләрлеккә кем генә базыр иде икән? Әллә егет миннән салкын бер көлгәч, чираттагы акча капчыгын аулар өчен Казанга элдердем икән? Бәлки ул шушы минутларда берәр бай ханымны назлап сөядер. Менә аңа хезмәте өчен уч тутырып акча түләрләр. Я Ходай, нинди әшәке уй тозагында шәбәләнәм. Кемнәндер көнләшәм әллә? Бәйләнчек уйларымнан качып җырлап карадым. Ләкин тавышымны үзем дә танымадым. Эчемнән кайнар бәрә. Эчем кия. Чөнки күл буенда алдыма тезләнгән егет карашы белән бөтен гәүдәмне яндыра иде.